Хөрмәтле дуслар, котлаулар программасын дәвам итәбез. Сөйкемле һәм сөйекле әниебез Әнисә Шакир кызы Хабипова 80 яшьлек юбилейын билгеләп үтә дип башлана хуат елларында. Кадерлебез, гомереңнең якты бәйрәме котлы булсын. Сиңа киләчәктә дә ныклы саулыкта, җан тынычлыгында, тормышның һәр көненнән илһам алып, яраткан шөгыльләрең белән безнең дә яшәү мәгънәсен арттырып, тырышлыгың, күңел сафлыгың белән көч һәм үрнәк биреп, Узак яшерге яссын сиңа. Яшау сиңа шатлык, бәрәкәт, өмитләр генә бүләк китсен. Газиз кешебез, яраткан әниебез, безгә булган күңел җылың, йөрәк назың, акыллы киңәшләрең өчен мин рәхмәтләр әйтеп сиңа баш иябез. Гамьле еллар, ямьле көннәр, телибез шын йөрәктән, һич кешекми шынга ашсын безнең күркәм теләкләр. Иң матур изге теләкләр белән улыгыз Радик, киленегез Ольга. Яшилсан идемер буе жан сүйгәнем белән сөйләшеп яшәү матур яшәү шундый матур якыннарга сөйләшеп Яшәл шундый матур, якыннарга сөйләшеп. Ялган ялгышларга